Аларны күмү үчүн шушы мавзолейни булдырырга ие. Мавзолей Аллага шүкүр булдырылды. Аның ичинде кайсы бир шул кышкыны біраз суыграк булып, сулар агып, кайсы бир ремонт эшләрен тагы да дәвам итәргә туры килде. Шуның өчен менә инде бу эшләрне хәзер тамамлагач, икенче мәсьәлә нинди формада алар табылган, нинди нәрсәгә күмелгән, шуларның тарихи материалларны менә хәзер без барлап, мрамор плитәләрдән ясалган кабер урыннарын, бу сөякләрне ничек менә нәрсәгә төреп, хәтта ничегрәк салып, чөнки алар менә агач тәхетләрне көмеш кадаклар белән эшләнгән. Менә барысында 100% эшләп бетермәсәк тә барыбер менә шушы тарихи күмү нәрсәләрне туры китереп әйе, менә шуларны эшләр өчен хәзер менә бер төркем эш группасы эшләнә инде. Хәтта аның үткәрү процедурасында без инде беренче киңәшләрне Диния нәзарәте белән сөйләштек. Камил хәзрәт белән дә мин очраштым. Бер яктан ул кешеләргә җиназа укылган икән инде, икенче яктан барыбер бу гап-гади гына әйбер түгел, бер җирдән икенче җиргә күчерү үзенең процедурасы да булырга тиеш. Мин уйлыйм, без инде менә берничә айда бу эшне быел тамамларбыз дип уйлыйм. Төрле температура режимнарын ниләрен туры китереп эшли аласак, бәлки сирәк чакта гына керү мәсьәләсендә карап булыр. Мондый ул инде теге массовый йөрүгә бик җиһазланган әйбер түгел, чөнки анда бик кечкенә урын җирләргә кирәк. Күптән ул инде бит күптәнге ничәнче елларда табылган сөякләр икән. Менә иншалла бу эшне тамамларга тиешбез.